Икмәк игенченең җан җылысы. Җир анага кадер хөрмәте, яшәү чыганага ул йөрәкнең, шуңа кадерлибез икмәкне. Икмәк. Бу ана исеме белән янәшә торырлык мактауга лаек сүз. Ләкин без ихтирам итәбезме соң аны, әллә юкмы? Минем бер генә мисал китереп үтәсем килә. Өй алдындагы эскәмиядә бер әби утыра. Ул җиргә икмәк балчыкларын сибә. Тирә-ягына тургайлар, күгәрченнәр җыелган. Күгәрченнәр олпатлык күрсәтеп читтәрәк йөри. Тургайлар әбинең алдына ук килеп кунып, учындагы икмәккә омтылалар. Сабыр итегез, тәртипле булыгыз, барыгызга да җитәр дип әби аларны җиңелчә генә тиргәп алган була. Кышларны шулай сыйлавыннан олы куаныч кичерә үзе. Бираздан әби янына урта эшләрдәге апа килеп утырды һәм шушы шөгыльнең максатын сорады. Мин авыл җирендә үскән кеше. Һәр бер төк иген, башак өчен игенченең ничек тырышканын, тир түккәнен яхшы беләм. Шуңа күрә икмәк сынаган чүп җар җыя торган чиләккә салмыйм. Аерым савыт тотам. Шуннан кышларны сыйлыйм. Якын тирәдә яшәгән карчыкларга әйткән идем, кул гына селтәделәр. Без балачага түгел, әнә кыш көннәрендә тагаракларга җим салып торалар бит, шул җиткән дип кенә җибәрделәр. Кешеләр, хәтта олы яшьтә булсалар да, икмәк кадерен белеп бетермиләр шул. Күрәсең, иген үстерүдә катнашмаганнардыр инде. Балалар исә тагаракка икмәк балчыкларын түгел, бөтен телемне ваклап салалар. Кышларны туендыру изге эш булса да, үзләре авыз тутырып ашарлык икмәкне хөрмәт итмәүләрен күрсәтәләр бит алар. Әле эшләмиләр, шуңа икмәк кадерен белмиләр. Яни җилкәсендә яшәгәнгә сакчылык дигән төшенчәне аңламыйлар. Әлеге мисалдан чыгып шуны әйтәсем килә. Икмәкнең кадерен белик. Төннәр буе тир түгеп эшләгән, җиргә җан җылысын биргән игенчеләр турында онытмыйк. Оларның эшләренә тугры калык, хөрмәт итик. Икмәк ул тормыш нигезе. Безнең аңдагы ипи кадере башка шул. Без ачлыкны күргән кешеләр дип яза Әсхәр Шакиров, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты. Заман баласы аңламый аны. Ничек инде ипи булмаска мөмкин дип уйлый. Икмәк кадере ул шундый нәрсә. Ипи булгач, онытыла, булмаганда гына искә төшә. Әлбәттә, балага ризыкны әрәм-шәрәм итәргә ярамавын аңлатырга кирәк. Безне ипинең валчыгын гына төшерсәң дә, җыеп ал, фәрештәләр карап тора, гөнаһы зур дип өйрәттеләр. Бала белән сөйләшкәндә шундый сүзләрне дә файдаланырга була. Безнең татар халкында исә икмәккә хөрмәт аеруча зур инде. Ипекәй дип кенә кадерләп кенә йөртә иде ул аны. Әгәр урамда ипи сыныгы ятканын күрсә, ул аны иренмичә иелеп алып, читәнгә яки бүрәнә ярыгына кыстырып китә. Балаларга да сындыгыңны калдырма, валчыгыңны җый, бәрәкәт очмасын дип әйтеп торалар. Һәм без ипи валчыгын таптаудан чынлап та курка идек. Икмәк безгә рәнҗер, бездән китәр, килмәс дип шомлана идек. Хәзер алай шомланулар бетте, әмма хөрмәт калырга, хөрмәт сакланырга тиеш. Ипине авылга көн саен бер вакытта китерәләр иде. Авыл башыннан икмәк төялгән ат күренүгә, кибет алдына җыелучылар ыгы-сыгы килә башлый. Авыл кибете бөтен халыкны сыйдыра алмаганлыктандыр инде ипине кечкенә генә тәрәс аша саталар. Чират юл буйлап берничә дистә метрга сузыла. Син бер кулыңа әбиең тегеп биргән чүпрәк букчаңны, икенчесенә тиен акчаларыңны тотып, үз чиратыңны көтәсең. Яңа пешкән кайнар ипи исе борынны кытыклый. Чират җитүгә тәрәзәгә акчаңны сузасың. Буйың кыскарак булуын күреп, артыңда басып торучы абый булышып җибәрә. Сатучы апа исә теге кечкенә генә тәрәзәдән ике ипи суза. Берсе кара, икенчесе ак. Шуннан артыкны бирми, юкса бөтен кешегә дә җитмәячәк бит.
Син рәхмәт әйтеп ипине букчага саласың. Ләкин анда икмәк озак тормый, зур урамнан борылуга ук кочакка киреп утыра. Авыз исә ипинең кибән башына сузыла, өйгә кайтып кергәндә ул инде ашалып беткән була дип яза Мәдинә Моратова. Борынгы әби-бабайлар икмәкне будай, арыш, арпадан гына түгел, чикләвектән дә әзерләгән. Бүген исә ипинең киң таралган 20дән артык төре бар. Борынгылар бер ипине егет һәм кыз тешләп алса, алар бер-берсенә гашыйк була дип ышанган. Бездә әле дә кияү белән кәләшкә ипи тоз каптыру гадәте бар. Күрәсең, моның тамыры әллә шул ышануга барып тоташа. Өстәлебездә көн сайын яңа ипи булуга без шул кадәр ияләштек. Аның табынга килгәнче үткән юлы турында еш кына уйламыйбыз да. Күпме кешенең көче кергән бит икмәккә. Барысында бизмәнгә салып үлчәсәң, алтын бәһасе. Алтынны затлы тартмышыкларда кадерләп кенә саклыйбыз. Ипигә дә шундый кадер-хөрмәтне бала күңеленә бәләкәйдән салу кирәктер. Кеше белән гел янәшә икмәк. Кырда, юлда, табын янында. Иң беренче өйгә икмәк керә яңа йортка күчкән чагында. Һәммәбездән өлкәнрәктер ул, яшәсәк тә җирдә нихәтле, шуңа хөрмәтледер исеме аның, шуңа газиз, шуңа хикмәтле. Бардыр анда картлар ылылыгы һәм ирләрнең сынмас ныклыгы, садалыгы бардыр сабыйларның, әниләрнең күңел аклыгы. Ничә килсәң икмәк үскән җиргә, шул кадәрле башны ырырлык, ерак юлга чыккан бер дәвердер, туфракка төшкән бер ырлык. Тыям икмәктәмен, үстергәнен әренең жанын, кадерләгән әби-бабам, бер теген хәтта аның. Алтын бәртек, тәмле калач, күңелемнең нуры син, халкыбызның бер дә тормас, иң дә матур җыры син. Тәмле калач, күңелемнең нуры син, халкыбызның бер дә тормас, иң дә матур җыры син. Байлыкларның байлыгы син, алтынның да алтыны. Герсез хезмәт гаме, яшәүләрнең ялкыны. Алтын бәртек, тәмле калач, күңелемнең нуры син, халкыбызның бер дә тормас, иң дә матур җыры син. Тиңсезләрнең тиңсезе, һәр табынны нурлап яши, ак калачның ак йөзе. Алтын бәртек, тәмле калач, күңелемнең нуры син, халкыбызның бер дә тормас, иң дә матур җыры син. Алтын бәртек, тәмле калач,
Авызымның бер тәме булмыйча, авырып яткан көннәрнең берсендә әнием авылдан бик зур күчтәнәч, үзем иштәп пешергән ипекәй җибәрде. Әниемнең җылы куллары кызыл шакмаклы ашъяулыкка төреп тинәгән бу тансык сыйны мичтә, сырлы-сырлы калайда кетердәп, йөзе кызарып, күпереп пешкән ипекәйне күрүгә, кабат туган йортыма, әнием янына кайткандай булдым. Ипекәйнең хуш исеннән кинәт башым әйләнеп китте. Аны ашъяулыгы белән бергә күкрәгемә кыстым. Күз алдыма туган йорт, әниемнең сабыр, нурлы йөзе килеп басты. Мин үземне белә башлаганнан бирле әниебез 2-3 көнгә бер мич тутырып ипи сала иде. Күәстәге ашы камыры артып калса, аны май эретә торган кечкенә җамаякка да тамыза. Тиз пешкәнлектән, монысын ул иң соңыннан мич авызына якынрак кына тыгып куя да, башкаларыннан күпкә алданрак ала. Һәм ярты сәгатьтән соң ул мичтән чыгара да, кап кайнар килеш кулы белән сындыргалап кына, өйгә таралган хуш истән ләззәтләнеп, яңа ипи пешүне түземсезләнеп көтеп йөргән балаларга бүлеп бирә. Каймакка манып, өстенә шикәр кымыда сибеп, без аны күз ачып йомганчы ашап та бетерәбез. Олы ипекәйләрне алырга әни аерым бер тантана белән әзерләнә. Әвәл карават өстенә идәге иң йомшак кабарынкы мендәр менеп кунаклый. Аның өстенә ап-ак эскәтер җәелә. Ипи калайларын берәм-берәм кисәү агачы белән сак кына тартып мичтән чыгарганнан соң, һәр кайсын чүпрәк белән тотып алып килеп, йомшак урынга йөз түбән каплый. Шуннан соң әнкәй ипекәйләргә бер кавым сыкланып та, сынап та карап тора. Асты кимәгәнме? Йөзе килгәнме? Кабаруы җиткәнме? Аннары бисмилласын әйтеп, ипекәйләр өстенә ашъяулыгын яба. Ипи куелган изге урын янына якын килергә дә кыймыйча, без читтәрәк йөрибез. Әни пешергән ипекәйләрнең бер кайчанда уңмый калганы юк. Тузы да таман, тәме дә тәмле, йомшаклыгы да әйбәт, чүпрәсе дә тиешенчә генә салынган булыр. Авылыбызда сылу кебек тәмле итеп ипи пешерүче бүтән юк дия торганнар иде. Әнидән ипи пешерергә өйрәнергә, аны уңдыру серенә төшенергә теләп, камыр куюын, изүен, басуын дистәләрчә тапкыр карап торганым булды. Тик барыбер аныкы кебек тәмле итеп пешерә алганым юк әле. Әни өйдә юк чакта, ул гомер буе ипи пешергән мичнең көен дә, җаен да табып булмый хәтта. Туган йортымның балачакның ап-ак хыяллары төсле миче белән саф күңелле әнием арасында яшерен бер сер, уртаклык бардыр күрәсең. Алардан килгән җылы тәнгә генә түгел, җанга да сихәт, тынычлык бирә. Менә мин бүген дә туган йортымнан, газиз әниемнән берничә дистә чакрым ераклыкта, Таш каланың салкын фатирында яшәүче эшлекле ханым, барлык борчу мәшәкатьләремне, авыруларымны онытып торып, күкрәгемә терәп, әнкәем җибәргән күчтәнәчне авыл ипиен кисәм. Аның тәмен тизрәк татып карарга теләүдән авызымнан сулар килә. Әйтерсең лә мин кабат синең яныңда, туган йортымда, әнкәй. Кылагымда синең ипи ашарга тырыш кызым, хәл керер. Ипи ашамагач нинди көч булсын дигән кайгыртучан сүзләрең яңгырый. Күз алдымда сөйкемле йөзең калка. Мин үземдә бер илаһи көч барлыкка килгәнне тоям. Куанычымны бар дөньяга белдерәсем килә. Күчтәнәчең өчен рәхмәт сиңа, әнкәй. Алып кайтты туган йортка җаным, күңел җилкәнем. Мичтән чыккан икмәк әйтте, әни иде икәнен. Ул ашкынамы, тәрәс ширтәм, әй сагындым әнием, кем йөри ул таңга карап. Әни, аш дим, бу бит мин. Сөбханалла, балам кайткан елның изге аенда, ризык булгач өлгергәнсең тәүге сәхәр ашына. Уйга баттым мичкә карап.
Яшьлегем учагыма һәм эридем икмәк җанлы әнием кочагында. Gene kilep dağaların silep jinler sibeni tavuklarga eytip koygan bula ömür uzatıra terbiyeli mel sağlık barda Qaytып qapa baksa alıştırmaz idim min altınıga şul yıllar qaytsa qaytıb qapa baksa alıştırmaz idim min altınıga İplegine itip, jim tavağın tutup, eymeşkiler idi şullar bilen. Şul şakların anın sabığın aşağım, yok sınırmın deyip kimler bilgen. Yolun beylep, dağaların kilep, yeri tüslü eni aldında. Şul yıllar qaytsa, qaytıb qapa baksa, alıştırmaz idim min altınıga. Bir tegim dit, altın bir tege dit, siyeydi gaziz balalarım. Yuknu da bar itken, kim bulmasın digen, baxtlarga kümgen sabıylarım. Ak yolun beylep, dağaların kilep, yeri tüslü eni aldında. Şul yıllar qaytsa, qaytıb qapa baksa, alıştırmaz idim min altınıga. Şul yıllar qaytsa, qaytıb qapa baksa, alıştırmaz idim min altınıga. Ak yolun beylep, dağaların kilep,
Икмәк тәгам. Яшәү чыганагы гына түгел, юрау чарасы да икән. Элек-электән пешергән икмәгенә карап, хатын-кызның язмышына, аны алда ниләр көткәненә күрәзәлек кылганнар. Чынлап та, кызыксына төшсәң, һәр хуҗабикәнең икмәге үзгә бер тәмгә ия икәнлеген тоясың. Икмәге тәмле икән, бу инде гүзәл затның яшәү көче куәтле, күңеле мәрхәмәтле дигән сүз. Күперелеп пешкән һәм җиңел икмәк хатын-кызның кулы җиңел, язмышы үзенчәлекле булуын күрсәтә. Аңа тормышында күп нәрсәләр бик җиңел биреләчәк. Тәмле, әмма авыр һәм тамакны тиз туйдыра торган икмәк хуҗабикәнең акыллы, игелекле зат булуын, тик аны авыр язмыш көткәнен, якыннары тарафыннан кыерсытылачагын фаразлый. Кабарып пешсә дә, теше һәм тәме булмаган икмәк пешерүченең ялкау һәм саран икәнлеген белдерә. Мондый ханымнарга гадәттә кеше исәбенә яшәргә тырышу хас. Пешер-пешмәс яки каты пешкән икмәк исә пешерүченең логик фикерләү куәсе аксавын белдерә. Мондый хуҗабикәләрне борын-борыннан энәмәгәннәр. Андыйлар үз өенә һәм балаларына каза китерә дип санаганнар. Икмәк һәр вакыт сүрән пешүнең дә сәбәбе бар икән. Ул өйдә яман, кара көч урнашуын һәм өйдәгеләрнең кайсысыныңдыр күңеленә шайтан оялавы хакында искәртә. Рәвеш. Бик пөхтә һәм матур итеп эшләнгән бәлешләр, гомумән камыр ашы гаҗәпкә каршы хуҗабикәнең авыр язмышына ишара ясаучы. Гадәттә мондый бәлешләрнең өсте тигез пешми һәм анда куышлыклар барлыкка килә. Шул куышлык хасил иткән тишекләр аша гаиләдәге иминлек китә дигән фаразлау бар. Мондый камыр ризыгы төшкән җирен үнәми, туган ягыннан, якыннарыннан аерылуны авыр кичергән киленнәргә хасты. Зурлык һәм рәвешләре белән төрле-төрле, әмма бик тәмле һәм күпереп пешкән бәлешләр көчле интеллектлы, иҗади затлар эше. Яхшы сыйфатлы, әмма гап-гади итеп бизәлгән бәлеш хуҗабикәнең нәтиҗә ясый белмәвен, вакыйгаларны алдан күрә белү сәләтеннән мәхрүм икәнлеген дәлилли. Сыйфат. Һәр вакыт яргаланып пешкән икмәк бик начар билге. Якыннарыңнан кемнеңдер фаҗигале үлемгә дучар булачагы хакында кисәтә. Авторның үз язмышына авыр сынаулар төшәчәген күрәзәлек итә. Миштән гел көйеп чыккан икмәк халык әйтүенчә усал уйлы, үртәүчән холыкларның хезмәт җимеше. Үз үзен тыеп кына кырмаса, мондый хуҗабикә уңышсызлыкларга дучар. Таралып торган алучан икмәк тормышта үзгәрешләр вәгъдә итә. Аралашкан даирәсе һәр вакыт үзгәреп торачак. Билгеләр. Күпереп пешкән, йөзе килгән, кулда уалып торган тәмле икмәк иң яхшы билгеләмәләр. Алар кырыштай сәламәтлек, имин тормыш, якыннарыңның ихтирам хөрмәтен вәгъдә итә. Бу зат теләгенә ирешәчәк. Бердән-бер таләп үзгәрешләргә омтылмау. Тормыш үз җае белән барырга тиеш. Уңган, әмма рәвеше килмәгән, ягъни тигез булып пешмәгән икмәк гаиләдә тынычлык булмавын, туганнар белән бәйләнеш өзелүен раслый. Өйдәгеләр исә һәр кайсы юрганны үзенә тарта. Эш юандырмый, акча куандырмый, була да бетә дип характерлана бу мизгел. Икмәк өслегендә пәйда булган рәсем дә күп нәрсә аңлатырга мөмкин. Кыш яки кыш башы рәвешендәге рәсем мөһим хәбәр көтәргә куша. Кыш кавырсына документлар юллауга. Йылан сезнең бәхетегезгә комачаулаучы дус. Куян сезнең тормышыгызда теге дөнья кешеләренең катнашуы. Мәче бәхетегезне йортыгыздан эзләгез. Сыер, тырыш, көч салсаң иминлек килер. Эт
дус ярдәме. Аю булса, курыкмагыз, каршылыкларны йырып алга, максатыгызга омтылыгыз дигән билге. Авыр җирдән сыкрап яткан чакта, тик бер кабам ипи капса кеше, терелергә ышана башлый тагын ипидә бар ышандыру кеше. Тормышында күңелсезлек туып, кырыслыктан ямсызлана төсе, елмая ул кулына ипи алса, ипидә бар елмайттыру кеше. Юктан гына дошманланса әгәр, булмаганда кичермәслек үче, бер телемне бүлеп дуслашалар, ипидә бар дуслаштыру кеше. Ерак галәмнәргә очканда да иң беренче ипи ала кеше. Исән-имин шул кайтара җиргә, ипидә бар бөек тарту кеше. Таянырга нукта булып шулай тудыра ул бер олылык хисе, табынында ипи торса гына үзен иркен, горур сизә кеше. Вак-вак итеп кискәннәр, балгаманып вак төшләрне, бәхет теләп көткәннәр. Өстәле тулы сый-нигъмәт, бәлеш казылык шәк-шәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Өстәле тулы сый-нигъмәт, бәлеш казылык шәк-шәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Татарларның сабаны туе, читеге һәм шәкшәге, дөнья халкын сокландыра, юганың милли чиге. Өстәле тулы сый-нигъмәт, бәлеш казылык шәк-шәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Җан байлыгы шәк-шәк белән яраттырабыз бүген. Без булдырабыз бөтен дөнья илләренә, сузабыз дуслык җебен. Өстәле тулы сый-нигъмәт, бәлеш казылык шәк-шәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Өстәле тулы сый-нигъмәт, бәлеш казылык шәк-шәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Кунаклар рәхим итегез, безнең кулларда шәк-шәк. Гөрли бәйрәм, сабан туйлар, бездә күңелле һәр чак. Өстәле тулы сый-нигъмәт, бәлеш казылык шәк-шәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Өстәле тулы сый-нигъмәт, бәлеш казылык шәк-шәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Эшле ашлы безнең халык, ышанычлы киләчәк. Бигрәк тәмле шул шәк-шәк. Икмәк балчыгы төшкән җиргә баса күрмәгез, дия иде әбием. Аңардан ишеткән риваятны эштәгеләргә дә сөйләгәнем бар.
Үз хәләл кеше тырышлыгы белән көн күрүче бер кеше ул җитмиде, бу җитмидиләр, юклык нинди була икән, мин дә тоеп күреп карыйм әле дип берсендә сәфәр чыга. Күпмелер юл узгач, тамак яларга утыра һәм ашаганда ялгыш ипи фалчыгын җиргә төшерә. Бик озак эзли ул аны. Таба алмагач, өстенә баса күрмәсеннәр дип, ул урынны киртә белән әйләндереп ала. Шул вакыт бер тавыш килә. Бар, иеңә кайт. Син юклыкның, ачлыкның ни икәнен бер кайчанда белмәссең, диләр аңа. Бер бөртеккә дә күпме кешенең көче, хезмәте кергән. Хуҗалыклар аны безгә китереп җиткерү өчен ни кадәр тырышкан. Кадерсезләмәгез дим, кул астымда эшләүчеләргә. Җиргә төшкән бөртекләрне таптап узу ипи өстенә басып китү белән бер. Гөнаһысыннан Аллаһ сакласын. Икмәк бит ул изге. Ризыкны кадерләү, аңа хөрмәт белән һәм хәтта изгеләштереп карау халкыбыз өчен элек-электән үк хас сыйфат. Мәгълүм булганча, берәр эшкә тантаналы вәгъдә биргәндә, ант ичкәндә кешеләр кояш, җир, ана кебек олы төшенчәләргә киң таяналар. Телебездәге ант формулаларында без икмәк сүзенең дә шундый ук рольне үтәвен күрәбез. Икмәктер газим, ягъни олы, изге икмәк белән ант итәм. Ипи урып үтерсен. Икмәк чырайын күрмим һәм башка гыйбарәләр әнә шуңа мисал булып торалар. Мәкаль һәм әйтемнәрдә халык ышануларында ризыкны кадерсезләү, аш-суны санламау зур гаип итеп күрсәтелә. Мондый эшнең җәзасыз калмауы хакында кат-кат искәртелә. Ат кадерен белмәсәң, җәяүлек бирсен җәзаңны, аш кадерен белмәсәң, ашлык бирсен җәзаңны. Төкерсәң ашыңа, ут чыгар каршыңа. Дөньяда таш каты, ташны эреткән аш татлы. Аш дигәндә аттан төш. Аш кадерен белгән фәкыйрь булмас. Икмәк тоз хакын белмәгән эттән яман. Гомер-гомергә иген игеп яшәүче татар халкы табигый ки азык-төлек муллыгының нигезен икмәк тәшкил итүен яхшы аңлый. Шуңа күрә дә ул ризыклар арасында иң улысы, иң кадерлесе итеп кара ипине саный, аңа мәдхия укый. Мондый иштәлектәге мәкалләр бер үк вакытта ашау-ишүдә гадилек, тыйнаклык кирәклегенә дә ишара ясыйлар. Каенның яме яфрак белән туз, өстәлнең яме ипи белән тоз. Икмәксез искәтер, хикмәтсез чүпрәк. Кар ак булса да, аны ашап булмый. Ипи кара булса да, ансыз яшәп булмый. Арыш икмәге барына да баш. Арыш ипинең көче күп. Кара ипи ашаганның үзәге нык. Икмәк ашканны кылыч ашалмас. Ипинең бер валчыгы да мәчеттән ала. Пешкән икмәк исе һәр чәчәктән хуш исле. Икмәкнең бәһасе, кадере хакында фикер йөрткәндә, халык аны алтын белән чагыштыру алымына еш мөрәҗәгать итә. Арыш икмәге аш була, алтын көмеш таш була. Яхшы аш начар кашыкны да алтын итә. Алтынсыз торып була, икмәксез торып булмый кебек мәкалләр ризыкның алтыннан кыйммәтрәк булуын раслыйлар. Шушы ук фикер күп кенә әкиятләрдә, риваят, легендаларда да кызыл җеп булып сузыла. Мисал өчен, халкыбызның Алтын арба исемле әкияте белән танышып үтик. Бер патша алтын арба ясаткан. Бер җиренә бер агач кермәсен дигән. Арбаны нәкъ шулай итеп ясаганнар. Оннан патша ике хезмәтчесен ил буена чыгарып җибәргән. Арбага хак куйдырырга дип. Шәһәрләрдән шәһәрләргә йөргәннәр булар. Юк, хак куя алучы табылмаган. Бәлки, авылда табылыр дип, авыллар буйлап та йөри башлаганнар. Авылдан авылга йөргән вакытта бер кешегә очраганнар. Бу кеше бер сәхрә уртасында ут яккан да нәрсәдер пешерә, кайната ди.
Патша хезмәтчеләре килеп туктагач, әлеге кеше сорый: "Бу нинди арба?" ди. "Бу арба саф алтыннан ясалган", диләр хезмәтчеләр. "Шәһәребезнең патшасы безне арбага кем хак куяр икән дип белергә чыгарды. Без шәһәрләр, авыллар буйлап күп йөрдек, һич бер хак куючы табылмады." Теге ут яккан кеше көтүче икән. Ярый ди ул. Мин аңа хак куярмын. Менә минем иртәдән кичкә хәтле ашарга дип алган бер ипием бар. Шул ипинең яртысын бирәм мин аңа, ди. Ярты ипигә алтын арба бирәләрмени дип хезмәтчеләр үз юлларына китәләр. Арбаны патшага алып кайтып тапшыралар. Сорый патша булардан: "Хак куючы булдымы?" ди. "Күп шәһәрләр, күп авыллар үттек. Хак куя алучы табылмады", диләр хезмәтчеләр. Сәхрәдә бер көтүче генә ярты ипи бирмәкче булды. Патша озак кына уйланып тора да әйтә: "Ул көтүче хаклы", ди. "Шундый вакыт килергә мөмкин, аны ярты ипигә дә алмаслар", ди. "Ипине ашап була, алтынны ашап булмый", ди. Кара җиргә тозлы тирең тамсагына, җирдә икмәк үсә, туа җырлар, игенчегә атап инде күпме гасыр дан җырларын җырлый таныш кырлар. Табигатьтә бар да әйләнештә, берәү туа бүген, берәү үлә. Үлгәч тә бит җиргә тугры калып, туфрак булып кеше әверелә. Кара җиргә тагын тирләр тама, тагын икмәк үсә, җырлар туа. Ә замана еллар аргамагын ашыктырып, һаман алга куа. Кояш нурларына үрелә, бөтен дөнья сары төскә кергән, басуларга алтын түгелә. Арышларда әткәйләрнең тире, кояшның тылсымлы нурлары, яз җылысы җәйнең матурлыгы, моңга күнгән авыл җырлары. Сары арышларда икмәк исе, алтын төсле басу юллары, алтыннарны җыеп икмәк алтыннардан кадерлерәк була, күкрәк үскән арыш төсләре. Арышларда әткәйләрнең тире, кояшның тылсымлы нурлары, яз җылысы җәйнең матурлыгы, моңга күнгән авыл җырлары. Сары арышларда икмәк исе, алтын төсле басу юллары, алтыннарны җыеп икмәк итә, игенченең Арышларда әткәйләрнең тире, кояшның тылсымлы нурлары, яз җылысы җәйнең матурлыгы, моңга күнгән авыл җырлары. Сары арышларда икмәк исе, алтын төсле басу юллары, алтыннарны җыеп икмәк итә, игенченең уллары. Сары арышларда икмәк исе, алтын төсле басу юллары, алтыннарны җыеп икмәк итә, игенченең уллары.
Игенченең таң җылысы иңгән җир баласы Галиҗәнәп икмәк. Җир анага хөрмәтебез ничек? Рәнҗетмибез микән? Әйе, игенче өчен икмәктән ала берне юктыр мөгаен. Шуңа күрә үз хезмәтенең уңышын күрү аның өчен әйтеп бетергесез зур шатлык. Иген чәчкәннең беренче көнендә яуган яңгыры давыл алтын бәһасенә тиңли. Әгәр язын бил бөкмәсәң, кышын эшең җилкәңә ябышыр дигән борынгылар. Икмәк бер кайчанда җиңел табыла торган байлык булмады. Ул һәр вакыт игенчедән авыр хезмәт таләп итә. Шуңа күрә аның кадерен игенче генә белә. Ә без яртышар күмәч икмәкне чүплеккә чыгарып ташлаган чакта, ул икмәкне үстерүчеләр хакында уйлыйбызмы икән? Еш кына мин битен тирән сырлар баскан бер әбинең чүплек савыты кырыена килеп, икмәк кисәкләре җыеп торганын күрәм. Басынкы гәүдәле әлеге әби нигәдер миңа инде күптән вафат булган әниемне хәтерләтә. Ирексездән әниемнең ачлык елларында ашка шешенеп, зур газаплар белән үлем тырнагыннан кутылып калулары турында сөйләгән сүзләре искә төшә. Аның моңсу күзләре әле дә булса миңа сынаулы карыйлар кебек. Син минем кырыштай авыр кулларымны, яргаланып җир төсенә кергән бармакларыңны хәтерлисеңме диләр сыман. Менә шул куллар белән алтын бөртекләрне җиргә иңдереп, алар үсеп яңа икмәк булганчы күпме көч сарыф ителгәнен игенче генә белә шул. Әниемнең җилдә яргаланып беткән иреннәре шулай дип пышылдый сыман. Сугыштан соң туган балалар без. Шулай да әле безнең буын икмәк кадерен белми димәс идем. Әле дә хәтеремдә, без кечкенә чакта авыл халкы ташлы тегермәндә он тартып үзе икмәк пешерә иде. Әниемнең дә ак яулык, ак алъяпкыч бәйләп ипи камырын басуын күзәткәнем бар минем. Бисмилласын әйтеп кулларын юар, куна токтасын алып он иләр, камыр басыласы кисмәккә җылымса су салып, озаклап камыр басар иде. Камыр тыгызланып кабарып киткәнче, куллары тәмам талчыкканчы баса ул камырны. Оннары кисмәк өстенә үзе җитеннән тукып суккан аш яулык каплап, төнгә мич башына куя. Ипи пешерәсе көнгә каршы йокы керми иде аның күзләренә. Берничә тапкыр торып, камыр кабаруын күзәтә. Таң атканчы мичкә ягып, инде өлгереп җиткән камырны кисәкләргә бүлеп, тәмам түгәрәкләнгәнче кулында әвәли, аннан соң он сибелгән тактасына тезә. Мичтәге кисәүләрне тигезләп, мич төбенә тарата. Ипиләр тигез пешсен, йөзе килсен ди ул. Оннан помала белән калган көмерләрне җыя, мич төбе тәмам көмер тузаныннан арынгач, түгәрәк камырларны агач көрәк белән мич төбенә тезеп чыга да, мич авызын калай капкач белән каплап куя. Менә бераздан өйгә хуш исле икмәк исе тарала. Шунда икмәкләрне мичтән сак кына алып, пышмак сәкедәге ястык өстенә ябылган ак җәймәгә тезеп чыга. Кетердәп торган хуш исле икмәкнең азрак суынуына түземлек җитмичә, әнинең безгә сындырып биргәнен көтәбез. Кулларны пешерерлек кайнар икмәкне тотып урамга йөгерүдән дә бәхетлерәк чак бармы икән? Шул чак әнинең күзләрендә яшь тамчылары пәйда була. Куану шатлык яшьләре иде алар. Ачлыктан алабута пи ашап, шешенгән чаклары күз алдына килә булса кирәк аның. Әтисенә ияреп, үгез җигеп, чәчү чәчкән чакларын, шул төнне йокламыйча яңгыр теләп, Худайга ялваруларын, беренче шытып чыккан үсентеләрне, бөртекләрнең тугайып, тулышканын күзәтүен, уракка төшкән беренче көн, беренче учманы күреп кабат сөенүләрен күз алдына китерә ул. Еллар авыр килгән чаклары, тулышкан башакларны җыеп алырга насип булмаган корылык яки бик явымлы елларда булгалый.
Андый вакытларда җир ана белән бергә елый игенче. Шуңадыр да икмәкнең кадерен игенче генә белә шул. Элек-электән икмәк пешергән хатын кызга арка белән тору гынах саналган. Икмәк урлау зур хурлык, икмәкне исраф итү зур җинаят булган. Әнкәй миңа кара икмәк чәйнәп имеслеккә салып биргәндә, үзе киткән урак урырга. Елаганмын, ләкин чыдаганмын. Икмәк белән була торырга. Кара икмәк бәләкәйдән танаш. Беләм аның кыйммәт икәнен, бер телеме өчен кешеләрнең тонга кадәр чират көткәнен. Икмәк хәле зур мәсьәлә булган. 100 граммлап аны бүлгәннәр, кыш теледәй шул граммнар өчен сугышканнар, хәтта үлгәннәр. Шул чакларны онытабыз бугай. Әйтерсеңлә күктән төшкән без, беребез дә күктән төшмәгәнбез. Кара икмәк ашап үскәнбез. Ул вакытлар мәңге кире кайтмас. Без ашыбыз хәзер калачын, тик калачның тәмен белер өчен без онытмыйк аның карасын. Без онытмыйк җәйге шилләләрдә җиң сызганып кемнәр иккәнен, без онытмыйк бәрәкәтле җирнең, кара җирнең кара икмәген. Һәр бер өйдә тәмле ризык, яңа пешкән икмәк ул. Икмәк күрми үскән еллар, ярый әле үткән ул. Икмәк күрми үскән еллар, ярый әле үткән ул. Яшәүләрнең яме арта, өстәлдә икмәк булса, тормыш нурлы җылы икмәк, кояштай балкып торса. Тормыш нурлы җылы икмәк, кояштай балкып торса. Икмәктән дә кадерлерәк берни юктыр бу җирдә. Изге икмәк яшәү коты, кешегә гомер бирә. Изге икмәк яшәү коты, кешегә гомер бирә. Яшәүләрнең яме арта, өстәлдә икмәк булса, тормыш нурлы җылы икмәк, кояштай балкып торса. Тормыш нурлы җылы икмәк, кояштай балкып торса. Икмәк исе, икмәк тәме, һәр чак җанда күңелдә. Олы рәхмәтләр әйтәбез игенчегә гомергә. Олы рәхмәтләр әйтәбез игенчегә гомергә. Яшәүләрнең яме арта, өстәлдә икмәк булса, тормыш нурлы җылы икмәк, кояштай балкып торса. Яшәүләрнең яме арта, өстәлдә икмәк булса, тормыш нурлы җылы икмәк, кояштай балкып торса. Тормыш нурлы җылы икмәк, кояштай балкып торса. Кояштай балкып торса.
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Икмәк кадере» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Хуҗи Мәхмүтовның «Язылмаган кануннар» китабыннан, Сөембикә, Тулпар, Гаилә һәм мәктәп журналларыннан алынды. Һәм Дания Гайнетдинова парчасы, Харрес Әюб, Вәрис Акбашев, Фәнис Яруллин, Рәмил Чурагулов, Әхәт Нигъматуллин шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Вил Усманов башкаруындагы «Икмәк» исемле җыр, Рафаэль Латыйпов башкаруындагы «Әнкәем», Тәслимә Низами башкаруындагы «Эшәк-шәк», Лиана Идрисова башкаруындагы «Икмәк» исе һәм дә Алмаз Айдар Юнысовлар башкаруындагы «Икмәк тәме» исемле җырлар бизәде.